الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Бүген зур гөнаһларның 22 төрен алып китербез. Бу гөнаһ хатыннарның ирләргә, ә ирләрнең инде хатыннарга ошарга тырышуы. Ягъни хатын-кызларның мәсәлән иратча киенү, иратча анда сөйләшү, иратча инде русча әйтсәк инде прическалар, чәчләрен ясату инде иратларның киемен киеп йөрсәләр инде менә шушы төркемгә керә. Һәм шулай ук инде иратлар да хатын-кызларча инде киенеп йөрсәләр, үзләрен хатынча инде тотсалар, хатын-кызлар кебек инде хатын-кыз шикелле инде шулай ук чәчләрен ясатсалар, анда бизәнсәләр һәм инде төрле бизәнү әйберләре, теге чылбырлар, балдаклар, беләзекләр куллансалар, бөтенесе дә инде шушы төргә керенә инде. Һәм бүген дә инде без моны күрәбез, киң таралуын. Мәсәлән, киемнәргә килгәндә дә шулаймы? Безгә иратларга инде хас булган инде чалбарларны да хатын-кызлар хәзер инде киеп йөри, һәм бу инде шуңхәтлек теге киң таралды. Хәтта моңа каршы берәр сүз әйтсәң дә инде сине инде җүләргә, тилегә саныйлар. Чөнки бу гадәти әйбергә керде. Әмма ләкин инде бу иратларга хас кием, моны инде иратлар гына киергә тиеш. Һәм инде менә бу итәкләр ул шулай ук хатын-кызларга гына хас һәм иратларга бу тыелган булып санала инде. Һәм әгәр дә шулай ук теге төрле җирләрдә концертларда, киноларда инде телевизорлардан инде күрсәтәләр. Теге иратларның хатын-кыз булып киенеп, бизәнеп уйнауларын кешене көлдерер өчен, күңелен керер өчен яки киресенчә инде хатын-кызларның ир булып киенүләрен күрәбез. Менә бу шулай шушы зур гөнаһларның бер төренә керә, хәтта шаярыр өчен дә инде, кешене көлдертер өчен дә инде иратларга, хатын-кызларга, хатын-кызларга иратларга ошарга ярамый. Шулай күрәбез инде хатын-кызларның да иратларча инде чәчләрен ясату, кыскача гына гына ясап инде. Менә бу шулай ук шушыңа керә инде. Һәм менә шушындый төрле охшатулар инде хатын-кызларны иратларга, иратларның хатын-кызларга инде бу һәлакәткә алып баручы зур гөнаһлардан булып тора. Һәм моңа инде иң беренче инде хәдис Бухари җыентыгында килә торган сахих хәдис. Ибн Аббастан килә бу хәдис. Ибн Аббас әйтә: "Лә'ана Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям муханнафина минар риҗал ва мутарраҗилати минан ниса" ди. Пәйгамбәребез ди, саллаллаһу алейһи ва саллям, хатын-кызларга охшарга тырышкан ир-атларны һәм ир-атларга охшарга тырышкан хатын-кызларны ди, ләгънәт кылды ди. Менә бу безнең инде ачыктан-ачык инде иң беренче хәдис була. Шушы кешеләргә инде кем бер-берсен ашарга тырыша, хатын-кызларның ир-атларга, ир-атларның хатын-кызга инде пәйгамбәребез ләгънәт кылган. Һәм шулай икенче хәдистә килә, Әбу Дауд җыентындагы сахих хәдистә инде лә'аналлаһу раҗулату минән ниса ди. Ир-атларга охшарга тырышкан хатын-кызларны Аллаһ ди ләгънәт кылды ди. Менә бу безнең төп дәлилләр булып тора инде. Шуңа күрә менә безгә инде сакланырга кирәк туганнарыбызны, якыннарыбызны, әгәр дә инде хатын-кызларыбызда күрә башлыйбыз икән, ир-атларга ошаган бераз сыйфат киенү ягыннанмы, анда үзенең холкы ягыннанмы инде чәч ясалуындамы инде без инде аларга инде нәсихәт кылырга тиешбез. Аллаһның ләнәтенә дучар буласың килмәсә инде хатын-кыз булып кына кал, ә ир-атларга ир-ат булып кал дип инде. Һәм шулай ук киемнәргә караганда инде аңа үзеннән ачык хәдис килә. Ул Абу Дауд һәм Муснад Имам Ахмад җыентыгында килә торган сахих хәдистән. Абу Хурайра исемле сахаба риваять кыла: "Лә'ана Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям ар-раҗулу ялбасу либасуху мар'a ва мар'ату талбасу либасуху раҗул" ди. Хатыннар киемен киюче ир-атны ди, һәм ирләр киемен киюче хатын-кызны ди, Аллаһ Тәгалә ди ләгънәт кылды ди. Менә бу шулай ук күрсәтә, шаярып та, кызык өчен дә инде ир-атларга хатын-кыз киемен киергә ярамый, һәм инде хатын-кызларга ир-атныкын киергә ярамый. Без әйттек инде, мәсәлән, киң таралган чалбар, шулаймы? Әйе, кайбер галимнәр әйтте, өйдә, анда теге итәк астыннан, юбка эченнән Теге җылы булсын өчен инде ярый диләр теге трико штаннар киергә. Әмма дә ләкин урамга чыгып киергә теге сыланган анда чалбарлар бу катгый тыелган. Һәм нәрсә диде? Пәйгамбәребез ләгънәт кылына диде шундый хатын-кызларга. Хатын-кызның төп киеме ул итәк булып санала. Һәм хатын-кыз бары тик урамга чыкканда инде итәк кенә, шул озын итәк киергә тиеш. Әмма ләкин инде чалбар кию иракларга охшашка керә инде, һәм галимнәр әйтте, шушы хәдискә эләгә диде. Шуңа күрә без тәрбияләргә тиешбез хатыннарыбызны инде, кызларыбызны бары тик итәк кенә киергә. Һәм итәк дигәч кыска итәк түгел, ә озын итәк. Әгәр дә инде теләмибез икән, Аллаһка Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте булуын инде. Кызганычка каршы инде хәзер ираклар инде шунхәтлек зәгыйфьләнде. Үзебезне дә тәрбияли алмыйбыз, хатыннарыбызны да тәрбияли алмыйбыз. Һәм инде тагын да куркынычрак хәдис килә. Бу бигрәк тә инде җәмгыятьнең бозылуына хатын-кызларны гына гаепләргә ярамый, ә ираклар үзләре гаепле, чөнки алар инде шушы үзләренең кул астында булган хатыннарын, кызларын инде өйрәтә алмаганда гыйлем бирә алмау аркасында инде җәмгыять шундый бозыклыкка төште. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, өч төрле кеше җәннәткә кермәс ди. Ан Нәби саллаллаху кал, "Саласатун ла ядхулуна аль-җанна" ди. Өч төрле кеше ди җәннәткә кермәс ди. Беренчесе ди, аль-аку валидейхи, әти-әнине рәнҗетү. Әти-әнине рәнҗетү, моның турында инде без алдык, шуңа күрә инде тукталып тормыйбыз. Икенчесе әд-дәюс. Әд-дәюс кем ул? Ул инде иратларга кагыла, хатынына карата көнләшү булмаган ират ди. Ягъни көнче булмаган ират. Нәрсә дигән сүз? Әгәр дә синең хатының бүтән чит иратлар белән анда сөйләшә икән, аралаша икән инде, көлешә, шаярыша, күрәбез туйларда, анда юбилейларда чит ирләр белән бергә бииләр, анда бергә шаярышалар, бер-берсен тоткалыйлар, шулаймы? Исәнләшкәндә анда үбешеп исәнләшәләр. Әгәр дә ир-ат хатынын шушыны шушындый гамәлләр кылырга рөхсәт итә икән, пәйгамбәребез әйтте, мондый ир-ат ди җәннәткә керми диде. Чөнки ир-ат хатынына карата нәрсә диде? Пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм көнче булырга тиеш. Бүтән ир-атларга көнче булырга тиеш. Бүтән ир-атлар белән шаярыша икән инде, ул инде аңлатырга тиеш. Аллаһтан курк, Аллаһка кайтасың бар, сиңа мондый гамәлләр рөхсәт ителми дип. Ә безнең хәзерге көндә нәрсә күрәбез? Монда әйтеп китергә кирәк, эш буенча ярый чит ир-атлар белән чит хатын-кызларга сөйләшергә. Бары тик эш буенча гына. Мәсәлән, кибетләрдә, анда башка эшләрдә инде эш буенча гына. Бу ярыймы, ярамыймы, ничә сум тора анда, ничек эшләсәк хәерле була, эш буенча рөхсәт ителә. Монда берни проблема. Әмма ләкин эштән тыш шаярышу, анда бер-береңә инде төрле комплиментлар әйтү, күлмәгем матур, бигрәк чибәр хатын икәнсез, бигрәк чибәр ир икәнсез. Анда ни күлмәгегез бик матур икән, анда бик оста ни сөйлисез анда һәм башка төрле комплиментлар ясау инде анда менә шул мисал китергәнчә инде кочакланышып исәнләшүләр, кочакланышып теге үбешеп исәнләшүләр безнең җәмгыятьтә киң таралган бит инде име. Менә бу барысы да инде катгый тыелган. Чөнки ир-ат кеше үз хатынын көнләргә тиеш чит ирләргә. Һәм инде чит ирләр белән менә мондый мөгамәләтләрне инде ул рөхсәт итәргә тиеш түгел. Без күрәбез бүгенге көндә ир-атлар рөхсәт итә кыз, хатыннарына, кызларына инде тышка бизәнеп, матур итеп киенеп чыгарга, шулаймы? Ә бит хатыны аның бизәнеп, матур итеп киенеп чыккач, бүтән ирләр карый, кызыга, аның белән сөйләшәсе килә, аның белән муамәләт кыласы килә инде. Ахыр чиктән инде Алла сакласын барып җитәргә мөмкин зинага да. Чөнки күп ир-атлар килеп җитә, менә хатын йөри башлады анда, ир-атлар белән чуала. Ә кем гаепле? Хатын-кыз гаеплеме әллә? Юк, син гаепле. Чөнки син иң башта ук рөхсәт биргәнсең, тәрбияләмәгәнсең шушы динебезнең асыллары белән. Монда хатын-кызларны гына гаепләү дөрес түгел. Монда иң беренче гаепләргә кирәк ир-атларны, аларның шундый җилбәзәк булуын, аларның шундый менә шушы ир-атлык сыйфатлары югалу аркасында. Шушы динебез кушканса, пәйгамбәребез өйрәткәнчә тәрбияләмәгәнгә. Иң беренче инде дини гыйлем булмау аркасында инде. Һәм икенче инде үзебезнең ираклыгыбызны югалткан аркасында. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаху нәрсә ди? Җәннәткә кермәс ди, мондый ират ди. Менә бу хәдис тәрбияли хатыннарыбызга карата көнчелек булу, көндәшү булу. Әгәр дә алар гына инде көндәшмибез икән, жүрсеннәр анда, чит иратлар белән аралашсыннар, бизәнсеннәр, бөтен матурлыкларын аларга күрсәтсеннәр, безгә инде ярый, нинди булса да дип, бу инде, гафу итегез, пәйгамбәребез хәдисе белән әйткәндә иратлык сыйфаты түгел. Шуңа күрә без хатыннарыбызны, кызларыбызны, ярхамукалла, тәрбияләргә тиешбез инде. Ничек итеп шушы тыйнаклыкка динебез кушканча, пәйгамбәребез өйрәткәнчә, Аллаһы Тәгалә риза булганча итеп. Шул вакытта гына үзебез дә һәм гаиләбез дә инде җәннәтле булачак. Әмма ләкин инде төрле фәхиш эшләргә инде эшлиләр икән, без аларга күз йомабыз икән, ахыр чиктә инде Алла сакласын. Гаиләбез дә, үзебез дә җәһәннәмдә булуы бар һәм җәмгыятьтә төрле бозыклык таралачак. Бүгенге көндә инде күреп торабыз нинди хәлдә. Ни аркасында? Менә шушы ир-атлар ир-атлыгын югалткан аркасында инде хатын-кызлар инде үзләренең хатын-кызлыгын югалтканлыгы аркасында. Һәм өченче төр кеше нәрсә ди? Ва раҗулатун ниса ди. Ирләргә охшарга тырышкан хатын-кызлар ди. Монсы инде Хатын-кызларга кагыла инде, күбрәк инде ир-атларга ошарга тырышалар. Ир-атларча инде чәчләрен ясыйлар, ир-атларча киенәләр, ир-атларча инде бөтен җирдә хуҗа булырга тырышалар инде. Менә монысы инде шулай хатын-кызларны тәрбияли, хатын-кыз булып калырга, ә ир-атларга инде охшамаска инде. Һәм менә шушы инде беренче төре булса, иң зур гөнаһларның, иң куркыныч гөнаһларның инде хатын-кызларның ирләргә ошавы, ирләрнең хатыннарга ошаруы. Икенче зур гөнаһның бер төре ул дуюс, дәюс дидек. Ул кем диде? Хатынын инде көндәмәгән ир-ат. Менә шулай ук зур гөнаһлардан санала, чөнки җәннәткә кермәс дигән сүз ул безнең шушы гөнаһның дәрәҗәсен күтәрә зур гөнаһларга. Һәм әгәр дә шушындый сыйфатларны без үзебездә күрәбез икән, без үзебезне инде тәрбияләргә тиешбез. Әгәр дә без җәннәт әһелләреннән булырга тиеш, э, буласыбыз килсә инде. Һәм Алла субхана ва тааля тәүфик һидаят бирсен, шушы хәдисләр белән үзебезне, аннан соң гаиләбезне, җәмгыятьне үзгәртергә инде. Әйе, бу бер көндә генә эшләнә торган түгел, чөнки инде шушы җәмгыятьне бозу, җәмгыятьне таркату, менә бу иратлык Ну, югалту инде ничә еллар, гасырлар буе бара, һәм инде моны бер көн буен, бер көн эчендә генә үзгәртеп булмый, әмма ләкин без шулай итеп динебезне өйрәнеп, шушы хәдисләрне, аятларны укып инде без тырышырга тиешбез үзгәрергә һәм инде калганнарын да яхшы якка үзгәртергә инде. Әгәр дә без инде җәннәт әһелләре буласыбыз килсә. Ә инде монафик булып, икейөзле булып гына йөрисебез килмәсәк, ихластан Аллаһка табынучылардан, Аллаһка якынаючылардан буласыбыз килсә, без үз өстебездә инде һәр көнне, һәр вакытта да эшләргә тиешбез. Гыйлем алып, алган гыйлемнәрне тормышка ашырып инде һәм инде күп итеп изгелекләр кылып. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә һидаят тәүфик бирсен, шушы хәдисләр белән инде гамәл кылырга, Аллаһы Тәгалә риза булган гына гамәлләр кылып яшәргә. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.